Ал Палкы Черанакчага башкарыла бу эшләр. Восток, Вахитова булыша инде. Вак эшмәкәрләр тоже инде безгә часто булыша. Аллаһга шөкер, бүгенге көндә инде безнең халык бик активно йөри чиркәүләргә. Больше теге кеше тартыла башлады чиркәүләргә. Бигрәк тә әйтеп китәсем килә инде. Яшьләр тартыла башладылар, балалар килә башладылар. Кирәк була инде без трапезныйлар, то есть столовыйлар, балалар белән заниматься итәргә, зданиелар. Бүгенге көндә менә шундый эшләр башкарып барабыз.